Қайырлы кеш, тура эфирда яңалықтар шығарылышы сіздің білен Рузель Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Пожар болды деділер 5-ші этажда. И все, шығып пүйгірділер. Қатын қуып шығара кішкене баласы от ішінде қолы. Ғаиледе шыққан низақ иратның фатирға от түртуі білен тәмамланды. Хезмәт хакын вакытында ала алмаучылар Россиянең җәмәгать палатасы кайнар элемтә телефонына шалтыратала. Шаллыда хезмәт хакын тоткарлау очраклары күзәтеләме? Гүзәл Шихапова ачыклады. Қараңғыда яктылык кайтара торган элементлар тегелгән киемнәр киергә тиеш булачакбыз. Җәяүләр өчен юл йөрү кагыйдәләре үзгәрде. Республика инвалидлары җәмәгать оешмасы Чаллы мөхтәсибәте белән берлектә Рамазан аенда төрле хәйрия чаралары үткәрә. Алар белән Айгөл Юнусова танышып кайтты. Низақ янгын белән төгәлләнә. Бүген иртән коткаручылар пунктына 36-да 7-дә 1 йортында гадәттән тыш хәл турында хәбәр килә. Күп балалы гаилә башлыгы фатирына ут төртә. Бу вакытта өйдә кечкенә бала да була. Урыннан хәбәрчебез репортажы. 36-да 7-1 йортында яшәүче ир белән хатын арасында низақ чыга. Ул зур гаиләне, күршеләр сүзләренә караганда, гаилә башлыгы тәрәзәдән хәтта савыт сабаны ташлый. Бу 3 бүлмәле фатирда 3 балалы семья яши. Аларның икесе әбиләрендә кунакта була. Низақ вакытында ир-ат хатынын куып чыгара. 2 яшьлек кечкенә баласы белән үзе өйдә кала. Мужчина до этого некоторое время потреблял алкогольные напитки. Ират бу вакытта исерек була. Урынга участок инспекторын чакырып ишекне ачтырырга тырышалар. Әмма хуҗа тыңламый. Хокук сакчылары төтен исен сизеп ала һәм ишекне ачып керә. Алар фатирга килеп кергәндә коридор төтен белән тулган була. Полиция хезмәткәрләре башта иратны коткара, бары шуннан соң гына баланы табып алалар. Ул кроватьта йоклап яткан була. Гаиләнең бу яңа йортка күченеп килүенә әле күп вакыт узмаган. Күршеләр дә бер-берсен аз белә. Тик бүгенге фаҗига турында һәркем ишетеп өлгергән. Минем яңа килделәр дә, сәгать 7-дә бүген валерьянка сорадылар. Мәйтәм, нәрсәгә пожар булды диделәр 5-нче этажда. И все, шығып пүйгірділер. Ну, сейчас нормально, сейчас запах нет. Хәзер барысы да яхшы, төтен исе дә килми, иртән килә иде. У нас вроде как бы подъезд спокойный, тихий. Безнең подъездыбыз да тыныч, кешеләр дә әйбәт кенә. Нигездә фатирларын ипотекага алган яшь гаиләләр яши. Полиция хезмәткәрләрен хуҗабикә чакырта. Янгыннан соң бала белән әни кешене шунда ук хастаханәгә озаталар. Хәзер 2 яшьлек бала Кама балалар медицина үзәгендә табиблар күзәтү астында. Аның хәле яхшы, әмма ана кешенең хәле начарайып киткән. Аны ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә озаталар. Гаилә башлыгы хәзер полиция бүлегендә. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ яңалыклар. Коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түләргә туры киләчәк. 1 июльдән тарифлар арта. Исегезгә төшерәм, быел Россия хөкүмәте карары белән алар бер генә тапкыр үзгәрәчәк. Татарстанның тарифлар буенча комитеты карары нигезендә газ өчен куб метрына 5 сум 16 тиен түли башлыйбыз. Бу элекке бәя белән чагыштырганда 7,5% артыграк. Электр энергиясе өчен дә тариф 7%-ка күтәрелә. 1 киловатт энергия хәзер 3 сум 30 тиен булачак. Салкын су һәм канализация өчен бәя 2%-ка арта. Жылы энергиясе өчен бәяләр үзгәрешен бары тик көзен, ягу сезоны башлангач кына сизәчәкбез. Квитанцияләрдә әлеге пункт өчен тарифлар 8%-ка артып киләчәк. Әмма торакка хезмәт күрсәткән өчен тарифлар үзгәрми. Алар 2014 ел дәрәҗәсендә кала. 13 миллион сумнан арткан хезмәт хакын шәһәрдәшләр прокуратура аша юллап алган. Бу быелгы күрсәткечләр. Россия буенча бу сон 3 миллиард сумнан артык. Шул уңайдан бүген җәмәгать палатасында кайнар элемтә телефоны эшли башлады. Биргә хезмәт хакын вакытында алмаучылар зарлана ала. Гадел булмаган эш белән тәэмин итүчеләр хакындагы мәгълүмат прокуратурага җибәреләчәк. Россиянең кайбер төбәкләрендә акча алмаучылар ачлыкта игълан итте. Гомумән, бу илдә зур проблема дип белгечләр. Чаллыда да әлеге проблема актуаль. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Хезмәт министрлыгы хәбәр итүенчә 2008 елгы кризислы чор белән чагыштырганда да хезмәт хакын хәзер авыррак түлиләр. Үзләре мондый хәлгә юлыкмасалар да зарларны танышлары авызыннан еш ишетүчеләр бар. Шуңа күрә күбесе кайнар элемтә телефоны кирәк ди. Ну кирәк, инде ничек кирәк булмасын? Конечно, кирәк. Кирәк. Кирәк булмыйча. Нәрсәгә кирәк? Ну, һәркем үзенең наболевшин әйтә бит инде. Конечно, нужна горячая линия. Кайнар элемтә кирәк, кайчак хат вариза язырга вакыт булмый. Кайнар элемтә телефонына теләсә кайчан шалтыратып була. Проблема есть. Мондый проблема бар. Миңа калса кайнар элемтә телефоны кирәк. Кайсы оешмада акча түләмәгәннәрен гел белеп булмый. Һәр хезмәткәр дә бу хакта сөйләргә хаклы. Кайнар линия кирәк була инде кайчанда звониттерге. Кирәк була, кайчанда кирәк була. Ну, мине обжайтмыйлар. Берсе дә кайда эшләсен дә
Передавай колыши. Прокуратурага мөрәҗәгать итүчеләр шактый белгечләр, судка барлыгы 372 гариза юлланган. Хезмәткәрләр суд аша җитәкчеләрдән 13,5 миллион сумнан артык акча түләтүгә ирешкән. Всего за первое полугодие 2015 2015 елның беренче яртысында прокуратура Чаллыда хезмәт кодексының үтәлешен 89 оешмада тикшерде. Нәтиҗәдә административ җаваплылыкка тарту турында 20 карар чыгарылды. Җитәкчеләргә карата 41 кисәтү ясалды, 38 кеше дисциплинар җаваплылыкка тартылды. Шунысы кызык, бер тапкыр закон бозучылар тагын хукук бузудан тартынып тормый. Кабаттан шул ук хаталарны кабатлаучы 3 кешене административ җаваплылыкка тартканнар. Хезмәт хакын вакытында түләмәүчеләр һәр тоткарланган көн өчен компенсация түли. Шуңа күрә белгечләр законны бозмаска киңәш итә. Прокуратурага яки хезмәт инспекциясына мөрәҗәгать итәргә теләмәүчеләр бүгеннән җәмәгать палатасының кайнар элемтәсенә шалтыратырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Дарулар бәясен исәпләү тәртибе үзгәрә. Россиядә бүгеннән бу хакта яңа закон гамәлгә керде. Яшәү өчен мөһим булган даруларның бәясен махсус методик ярдәмдә исәпләячәкләр. Анда даруларның фактик бәясе, аның кайсы илдән кертелүе исәпкә алына. Хәтта даруның аналыклары бәясен дә караячаклар. Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы яңа закон яшәү өчен кирәкле һәм мөһим булган даруларның кыйммәтләнүенә китермәячәк дип ышандыра. Әлегә аптекаларда бу нисбәттән аңлатма биргә ашыкмыйлар. Белгечләр әйтүенчә, дарулар бәясе үзгәрү-үзгәрмәүе бары тик яңа закон үз көченә кереп, бер ай тирәсе вакыт узганнан соң гына ачыкланачак. Чаллы ТВның кайнар элемтә телефоны бер генә дә тынып тормый. Автостанция тукталышыннан бакчаларга китүче шәһәрдәшләр көн саен 40 минут тирәсе автобус көтәргә мәҗбүр. Бу инде бер ай дәвамында тирәсе дәвам итә. Бакчачыларга бернинди аңлатма бирүче дә юк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Ну что задерживают эти бабушки там? Скандалит. Йылдыз Шулпан Ромашка һәм Простор 4 бакчачылык ширкәтенә нибары бер автобус йөри. Анысы да даими соңга кала. Автобус автостанция тукталышыннан 8 тулып 20 минут киткәч кузгалырга тиеш. Тик ул көн саен 9-дан соңына килә. Бүген дә пенсионерлар аны көтеп торырга мәҗбүр булды. Приехав на автостанцию. Автобус чыннан да 40 минутка соңга калып килде. Аның нигездә өлкәннәр көтеп тора. Алар борчыла башлый. Бу хәлгә тыныч кына карап тора алмадым. Әлеге маршрут өчен Миңнебаев шәхси предприятиесе җаваплы. Ул барлыгы 30-дан артык бакчачылык ширкәтенә хезмәт күрсәтә. Автобуслар 4 мәйданчыктан, автостанция, студентлар тукталышы, бумажник һәм ял паркы тукталышларыннан кузгала. Маршрут өчен җаваплы хезмәткәрләр белән без телефон аша элемтәгә кердек. Это недостоверная информация, но... Пассажирлар дөрес булмаган мәгълүмат бирә. Әйе, бүген автобус соңга калды, әмма мондый хәл көн саен күзәтелми бит. Техника ватылмый гына тормый инде. Маршрут өчен җаваплылар бакчачыларның ялган хәбәр тарату турында сөйли. Әмма пенсионерлар үз чиратында әлеге тәртип бозулар хакында транспорт идарәсенә хәбәр итәргә җыена. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Ә хәзергә реклама бүленәбез, ул бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. Караңгыда яктылык кайтара торган элементлар тегелгән киемнәр киергә тиеш булачакбыз. Җәяүләр өчен юл йөрү кагыйдәләре үзгәрде. Республика инвалидлары җәмәгать оешмасы Чаллы мөхтәсибәте белән берлектә Рамазан аенда төрле хәйрия чаралары үткәрә. Алар белән Айгөл Юнусова танышып кайтты. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 29 июня по 5 июля. ДК «КамАЗ». Фирма «Подряд» предлагает современные коттеджи с земельным участком и коммуникациями от 2,5 миллионов рублей, а также участки земли от 40 тысяч рублей за сотку. Коттеджный поселок Новая Суровка в 5 минутах езды от города. Звоните сейчас 36 12 13. Бутик дизайнерской одежды от Риммы Алямовой. Женственные платья из итальянских и турецких тканей с авторским принтом. Одежда, подчеркивающая скромность и целомудрие. Для женщин, желающих одеваться современно и со вкусом. Бутик Римма Алямова. ТЦ Палитра, 2-й этаж, павильон 19. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа. Потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила. Мы и наша земля.
как изменить мир. Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Яңалықтар чаралышын дөйәм етебіз, сіздің білен туры эфирда Рузил Мингалимов. Сынау вақыты узарға бір отына қола қобат жауаптылыққа тартылды. 24 яшілік шәкәрдәшібіз 2 ел элек наркотиклар құландағы епленіп 5 жылға шортлы рәуішті ирегінен мәхрум етілді. Сынау рәуішінде оңа елден бір қояда шыққан шорты білен 2 ел ғана вақыт берділер. 21 майда егет туысынша иреклі болар еді. Әмі 6 күн қола аны 1 граммға яқын спайс сатып алғанда құқық қызметкерлер тұқарлай. Шәкәрдәшібіз ғайыбын туысы білен таныған, суд аны 5 жылға ирегінен мәхрум ету турында қарар қабыл етті. Бүгіннен yol yürü қойдаларына қоғылышы өзгерішлер ғамелге кірі. Хәзір барлық жеуілерді қараңғыда тұрақ пунктлардан шитте болғанда яқтылық қайтарта тұрған элементлар тігілген киімнер киерге тиіш болашақ. Мисал үшін қараңғыда яқтыртыла тұрған тосма, значоклар, брелок тағыра кеңеш етілі. Закон өтемеген үшін штраф қорылған. Яңа қанунның мақсаты жеуілер қатнашындағы юл транспорт әрекетлерінің кимету. Яқтылықны қайтарта тұрған киімні нешік болдырға хабаршыбыз білішті. Россияда күн сайын юл транспорт хәрәкәтләрендә 70 кешенең гомере өзелә. Аварияларның күбесе җәяүлеләр катнашында, 60% караңгыда. Әлеге күңелсез статистика 2012 елда кисәтү чаралары күрергә этәрде. Юл хәрәкәт тиминлеге проектына кертелгән үзгәрешләр нигезендә әти-әниләргә балаларның киеменә яктырткыч элементлар тегергә дигән таләп куелды. Хәзер бу кагыйдә барлык кешеләргә дә кагылачак. Пешеходам, переходящим проезжую часть. Трак пункттан читтә юл аша чыгучы яки юл кырыйнан баручы җәяүлеләргә яктырткыч элементлар булдыру кирәк. Әгәр әлеге таләп үтәлмәсә 500 сумга кадәр штраф каралган. Тәүлекнең караңгы вакытында машина руле артында утыручы яктырткыч элементларны ерактан ук күрәчәк. Әлеге тасмаларны җитештерүчеләр фарлар якыннан яктырса 100 метр ераклыктан, ерактан яктырса 300 метр ераклыктан күреп булачак ди. Да ничего не снизит. Бу гына аварияларны киметмәячәк, ничек йөрделәр, шулай йөриячәкләр, кагыйдәләрне бузудан туктамаслар. Может, внимательнее будут. Бәлки машина йөртүчеләр игътибарлырак булыр, монда яктырткыч күргәч, йокыларыннан уянырлар. Но они не смотрят в основном многие. Күбесе җәяүлегә игътибар итми, шулай да авариялар кимер дип ышанам. Әгәр торак пункттан читтә яктылыкны кайтара торган кием кимәгән җәяүле катнашында хәлакәт була калса, гаеп җәяүле дә булачак. Яктырткычлар брелок, значок, беләзек формасында бар. Чаллыда әлегә яктырткыч тасманы гына табып була. 1 метр лентаның бәясе 15-30 сум. Аны гадәттә киемнең җиңенә беркетәләр. Мы знаем, что для детской одежды Бу тасма балалар киеменә, спорт киемнәренә, ял иткәндә кия торган киемнәргә беркетелә, әмма мондый ленталарны сораучылар аз. Шәһәрдән читтә йөрүчеләргә яктырткыч элементлар булдырырга кирәк. Менә шәһәрдә махсус элементларны теләк буенча гына тагарга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Танылған Россия журналисты Сергей Брилев Чаллыга килә. КамАЗда Россия бір телеканал тарафыннан махсус тапшыру төшереләчәк. Татарстан җитәкчеләренең һәр 5 ел сайын федераль телеканал хәбәрчеләре белән җитди темаларга сөйләшә торган гадәте бар. Алар шулай итеп узган елларга йомгак ясый. Рөстәм Миниханов та искәрмә түгел. Беренче тапшыру Казанда төшерелде. Әңгәмә барышында икенче тапшыруны һичшиксез автогигантта төшерергә кирәк дигән фикергә килделәр. Я, кстати, помню, как вы меня, кстати, отправили в 2009 году в Челны посмотреть. Ничего более страшного, чем стоящий конвейер КамАЗа, я просто в своей жизни не видел. Ну, вот просто из таких наблюдений. Но сколько тогда? Месяца за 4-5 удалось развернуть ситуацию. Знаете, Руслан Галич, давайте-ка мы вот какую-то следующую передачу в Челнах запишем. Там, может быть, как-то поближе посмотрим. Я считаю, что давайте сделаем эту передачу в Челнах, потому что КамАЗ, он такой локомотив. Рядом с ним много интересных предприятий с участием российского иностранного капитала, много
малых предприятий, которые работают на потребности КАМАЗа. Бүгін КАМАЗ йөк машиналарын жетіштіру бойынша Россияда ең ірі предприятие. Келешекте мұнда кіші орынна автороботлар үйреткен машиналар шығару көзде тұтыла. Әлігі мақсатқа Россия Федерациясы сәнәгать министрлігі 18 миллиард сум бөліп беруге әзір. 6 июльдә бірлік белән бергә республика җитәкчесенә үз сорауларын хезмәттәшебез ачыктан-ачык сөйләшү тапшыру авторы Лилия Әхмәтова бирәчәк. Сораулар арасында сезнеке булу да мөмкин. Шал ТВ телеканалының кайнар элемтәсенә шалтыратып, гозерегезне, тәкъдимегезне җиткерә аласыз. Ул тәүлек дәвамында эшли. Сорауларыгызны 3 июльгә кадәр кабул итәбез. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Әни керек, яңалыклар программасы кысаларында эфирга чыгучы әлеге проектыбызны дәвам итәбез. Бүген сүзебез балалар йортында тәрбияләнүче 3 яшьлек Артур турында. Кечкенә шәһәрдәшебез гаилә җылысына мохтаҗ. Артур белән хәбәрчебез Лейсан Ханов танышты. Артур бик хәрәкәтчән малай, аны бер урында тотып туру читен ди тәрбиячеләр. Бөтен балалар шикелле үк ул да һәр нәрсәне үз куллары белән тотып карарга, барысын да үзе танып белергә омтыла. Аны апалары бер кулыннан тотып йөртә. Малайның яраткан шөгыльләре дә бар. Артуру 3 года. Артурга 3 яшь, ул тыныч, ягымлы, игелекле малай. Башка балалар белән уйнарга бик ярата. Аларны кыерсытмый, музыка тыңларга ярата, атыңгышта теләп атына. Артурда Даун синдромы диагнозы, тик авыру катлаулы булуга карамастан баланың үсеше яхшы. Ул озак итеп уйный ала, мөстәкыйль ашый, тыныч йоклый, хәтта өлкәннәр артыннан сүзләрне дә кубатлый. Очень любит с педагогом индивидуальные занятия. Артур шәхси күнегүләрне бик ярата, бик теләп шөгыльләнә, кайбер сүзләрне кубатлый, хәтта җөмләләре дә килеп чыга. Бар нәрсәне аңлап тора. Балалар йортында Артурны яраталар, аның белән даими шөгыльләнәләр. Истеҗәй көннәрендә күп вакытлары урамда үтә. Бәлки шәһәрдәшләр арасында көләч йөзле бу нәни малайны уллыкка алып тәрбияләргә теләүче ата-аналар булыр. Алар экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча опека бүлегенә шалтырата ала. Лейсан Ханова, Айрат Закиров, Шаллы ТВ, яңалыклар. Рамазан айы рубрикасы кысаларында ислам дөньясы яңалыклар белән таныштырабыз. Рубриканың мәгълүмати партнеры дизайнер Рима Алямовадан үз киемнәре һәм подряд төзелеш оешмасы. Рамазан айында мохтаҗларга ярдәм итү күркәм гамәлләрдән санала. Балалар булса, савабы тагын да күбәячәк. Татарстан Республикасы спорт хәрәкәте инвалидлары регион җәмәгать оешмасы Шаллы мөхтәсибәте белән берлектә инвалид балалар һәм яшүсмерләр өчен спорт чаралары үткәрә. 2 мең ярымнан артык шәһәрдәшебез шушы җәмгыять канаты астында. В коррекционных школах везде работает секция. Армспорт, теннис настольный, шашки. Әсхәт кечкенә тәрбияләнүчеләрен булачак чемпионнар дип атый. Төрле чараларда төшерелгән видео һәм фото материаллардан зур архив туплаган. Шәһәрдәшебез җитәкләгән инвалидлар җәмәгать оешмасы инде 5 елдан артык физик мөмкинлекләре чикле кешеләр тормышын яхшы якка үзгәртү өстендә эшли. Әсхәт Галиевның хәйрия эшчәнлеге 2006 елда дуслары белән инвалид балалар тәрбияләүче мохтаҗ гаиләләргә хәләл ит таратудан башлана. Я подумал, что можно сделать? Әлеге балаларны берләштерү өчен мин ни эшли алам дип уйладым. Һәм без мәктәпләрдә спорт чаралары үткәрә башладык. Физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләрне бергә җыйдык, аралаштырдык. Безгә укучылар да ярдәм итте. Җәмәгать оешмасы физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләрне эш белән тәэмин итәргә дә ярдәм итә. Бу максаттан үзеңә ышан һәм өмет утрау проектлары булдырылды. Махсус сайтта бар. Баршындан да уже эшмәкәрләр, бизнесменнар, уже инвалидлар. Барлык шушындый кешеләрнең турында информация шушы сайтта җыелачак та, иншаллах, и менә киләчәктә инвалидларга үрнәк аларга кеше булачак. Рамазан айы уңаеннан Шаллы мөхтәсибәте һәм спорт хәрәкәте җәмгыять оешмасы волонтерлары төрле спорт чаралары оештыра. Алар турында киләсе чыгарылышларда хәбәр итәчәкбез. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, Шаллы ТВ, яңалыклар. Һәм ураза тотучылар игътибарына. Бүген Рамазан айының 14-нче көне. Иртәгә сәхәр ашау 00 сәгать 50 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20 сәгать 17 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын.
КамАЗ-мастер қалмық далаларын бұйсындыра. Команда Элиста Астрхан маршруты бойынша өткәріліші бүйік далы ралли рейдында қатнаша. Узышлар бүгін башланды. Олар 4 күн дәвам етешек. Раллида легендар шолы командасының 6 экипажы қатнаша. Әлеге ярышлар Дакар һәм Африка эко-рейс раллиларына әзірлік этабы болып тұра. Анда Айрат Мардиев, Эдуард Николаев, Андрей Каргинов, Дмитрий Сотников, Антон Шибалов, Сергей Куприянов экипажлары шығыш ясый. Спортчылар күнне 300-400 километр юл өтешек. Жеңушілеріне 4 июльде Астрхан Кремль стенасы янда тәбриклешекләр. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Шал ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Әмин Рузил Мингалин белән саубуллашам. Киләсе очрашларга кадәр.